Selam dostlar. Selam dostlar. Köplәрегез аны ТМВ каналында чыгучы мин тапшырыша беләм. Ул белеме буенча журналист, ләкин үзен бөтенләй башка өлкәдә тапкан. Һәм бүген бездә кунакта Шеш Хәвәс Илназ абый Кадыров. Исәнмесез? Исәнмесез, Илназ абый. Сәлам, дусларым, акыллыларым. Илназ абый, ни өчен нәкъ менә Шеш Хәвәс? Сез ул сүзне үзегез уйлап чыгардыгызмы? Әйе, бу сүзне мин инде берничә ел элек уйлап чыгардым, чөнки шеш тараш дигән сүз минем күңелемә хуш килми ул. Анда нәрсәдер җитми ул, ниндидер эшнең барышын, ниндидер процедураның барышын гына тасвирлый кебек. Инде шеш хәвәс дигәндә ул теге хәвәскәр дигән сүз белән бәйле түгел, күпләр шуңа бәйләп карыйлар һәм бу бит инде хәвәскәр бөтенләй икенче өлкә дип әйтәләр инде. Ләкин шеш хәвәс менә безнең якларда ул эшнең устасы, бу эшнең устасы мастеры дип атыйлар инде аны. Шуңа күрә менә шеш хәвәс, шешләр устасы. Әлеге сүзне бераз сейрәк дип әйткән кешеләр юкмы? Һәр кеше дә аңлыймы? Әлбәттә аңлыйлар. Бернинди сейерлеген мин күрмим, но мин гомумән үзем сейер кеше. Шуңа күрә мин сейерлеген тоймыйм. Минем өчен нормаль күренеш. Илназ абый, менә сез үзегез журналистика факультетын тәмамладыгыз, үзегез бөтенләй башка юлны сайладыгыз. Ни өчен? Мин журналистиканы бетергәч, ул чорларда әле мин ничектер менә яшь идем, мин теге яшер, бәлки мин ялкауракта булганмындыр, бәлки мин куркып та калганмындыр, ничектер миңа ул чит ят дөнья булып тоелды. Илназ абый, без яшьләр танылган кешеләрне кабатларга яратабыз. Менә сез үзегез беләсез, димәк, анда шешләрне ясау буенча бер ара Криштиану Роналду кебек күп кешеләр шеш кистеләр. Моңа ничек карыйсыз? Мин үземнән генә чыгып фикер йөртә алам. Минем бер кайчан да бернинди дә фанатым юк. Мин берәүгә дә мөкибән китеп, мин менә шуңа ошарга телим дип әйткәнем юк. Ул безнең гомумән татарларга, гомумән мөселманнарга хас сыйфат түгел ул. Без аннан читләшергә тиешбез. Без кемгәдер анда ой, бу минем җанатарым дип аны санарга тиеш түгел без, Шуңа күрә, теге нәкъ менә аңа ошарга тырышу дип тә әйтмим инде, ләкин аның менә образын сайлап алып, матур күренергә, пөхтә күренергә, ниндидер стильле, зәвыклы күренергә тырышуны мин аңлыйм, мин аны хуплыйм. Менә бер әңгәмәгездә сез иң мөһиме үз стилеңне табу дип әйткәнсез. Менә сезнең стилегез ул нинди стиль, ул башкалардан нәрсә белән аерыла? Ул стиль дигәндә ул кием генә түгел, ул киемдәге ниндидер бизәкләр, киемнең үзенчәлеге түгел, ул тулы образ, синең ичке дөньяң, үз-үзеңне тотышың, шул киемең. Минем үз стилем, мин береннән татар кешесе буларак, мин татар телен теге популярлаштырам, мин бөтен җирдә татарча сөйләшәм. Бу минем беренчедән шундый менә шикраеп торган, шундый ачык, төрле төсләргә бай образым, минем стилем, мин эштә дә, бөтен җирдә мин татарча сөйләшәм. Шуңа күрә мине татар шеш хәвәсе буларак беләләр, Илназ абый, сез клиентлар еш очрыймы? Сезнең эшегезне тәнкыйтьләгәндә сез нишлисез? Минем эшемне тәнкыйтьләгәндә, әлбәттә, инде мин ул кешене башка кертмим инде. Мин аңа юлны ялып куям, йозаклар белән бикләп, ул бүтән минем салоныма килә алмый. Шаяртып әйтәм инде анысын, Андый клиентлар булгалый, ләкин бик сирәк. Әйтәм бит, андый кешеләр белән мин эшләргә тырышмыйм. Менә миңа күбесе хәзер бит инде шушы социаль челтәрләр булгач язалар, миңа WhatsApp аша да, шул Instagram аша да. Мин карыйм кешенең язу стиленә, ул ничек сорау бирә, ничек җөмләне төзи. Һәм шуннан чыгып мин нәтиҗә ясыйм, миңа бу кеше белән эшләргәме юкмы. Димәк, башта холкын беләсез инде, аңлыйсыз. Әйе. Менә эшнең остасы дип сез нинди кешегә әйтә аласыз? Эшнең остасы ул әлбәттә инде гади кеше булырга тиеш, ул үз эшен чын күңелдән яратып башкарырга тиеш. Ул әйтәм, кешенең күңелен күрә белергә һәм дә башкалар
күрә белмәгән менә дөньяның гүзәллеген күрә белергә һәм аны ничектер матур бизәкләргә салып, төрле буяуларга манып, җәмгыятькә, кешелеккә чыгарырга тиеш. Шул очракта ул ниндидер оста буладыр дип уйлыйм мин. Сез менә үзегезне эшегезнең остасы дип белисезме? Әлбәттә инде, хәзер инде мин бу өлкәдә 10 елдан артык, 11 ел эшлим. Теге мактанып әйтмим инде, мин үз эшемне яратып эшләгәч, үз эшемнең остасы дип әйтә аламдыр. Әлбәттә, минем дә кимчелекле якларым бик күп. Мин аны эш дәврендә ниндидер бер клиент белән эшләгәннән соң аңлыйм. Мин әйтәм, менә булайрак эшләргә кирәк иде. Менә моның буяу рецепты менә булайрак булса, менә шәбрәк була иде дип уйлап куям. Шундый нәтиҗәләр ясыйм. Илназ абый, сез безгә, яшьләргә, яшүсмерләргә чәчне тәрбияләү буенча нинди киңәш бирердегез? Менә балаларга инде балалар безнең, балаларның инде булай да чәчләре, чәч төзелешләре әйбәт. Аларга теге артык бузмасыннар инде. Хәзерге теге төрле рекламалар күреп име, менә бу шампунь яхшы икән диеп, теге ниндидер балаларда да була торгандыр инде ул, яшүсмерләрдә дә теге йолдызларга карап, моның шундый матур укладка дип, әлбәттә анысы кирәк, матур образ, чиста пөхтә образ кирәк, ләкин теге артык еш юып, име? Демәк, көн сайын юарга ярамый? Юк, көн сайын юарга ярамый, көн сайын юганнан. Минем әни инде шампуньларны яшерә башлады. Юмасыңга. Юк, көн сайын юу начар ул. Мин бу палитра китапны былай гына алып килмәдем. Менә күп кешеләр, менә балаларга ул бигрәк кызык инде, менә монда төсләр. Менә карагыз, менә бу чәч төсләре. Буяуның төсләре инде, менә монда нинди төсләр хасил була. Әйме, менә мин сезгә иң төп әйтәсе килгән сүзем, менә төсләр ничек барлыкка килә һәм аларны ничек теге нейтрализовать итәләр инде. Әгәр дә безнең менә монда күрсәгез, безнең экраннар аша, әйме? Менә безнең бит инде күбесе сары төстән курка. Менә сары төскә буяр идеңме син чәчеңне? Сары төскә бер тапкыр буядылар, аннан соң әти мине өйгә кертмәде, шуңа күрә мин бетердем. Әйе, менә сары төс килеп чыккан очракта без аны шәмәхәт төс белән бетерә алабыз. Аннан ниндидер бер нейтраль матур төс килеп чыга инде. Менә ул безнең салкын төскә каршы. Әгәр дә безнең менә яшел төс килеп чыкса, хәзерге көндә инде ул модада, әйме? Ялгышмасам, мәсәлән, хына белән буяганнан соң яшел төс килеп чыгарга мөмкин. Әйе, менә чәчләрне хынадан соң юсаң, махсус порошок белән ул яшел төс белән килеп чыга. Ул очракта инде без аны кызыл микстон яки кызыл төсләргә байтылган ниндидер бер буяуны алып бетерә алабыз. Шулай ук безнең җирән төс, ул безнең метный дип атала, җирән төскә каршы көрәшкә безнең зәңгәр төс килә. Шундый кызыклы инде таблица. Илназ абый, бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә зурдан зур уңышлар, зур үрләргә менергә, юлларыгызда начар кешеләр очрамасын, кунакка безгә килегез. Шаян төбе яшәсен, дөнья киңлекләренә чыксын, уңышлар сезгә. Шаян төбе үз эшен дәвам итә? Безнең белән калыгыз.